Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Питрәч районыннан 16 яшьлек Даниил Спаттовка да ярдәм кирәк. Яшүсмер сирәк очрый торган чир белән авырый. Дәвалану курсын узу өчен шактый акча кирәк. Без аңа бергәләп ярдәм итә алабыз. Беренче карашка яшьтәшләреннән берни белән дә аерылмый. Бик тыйнак, яшәвен нык катлауландырган авыру турында сөйләргә күнекмәгән. Даниил сирәк авыру муковисцидоз белән чирли. Авыр сулый, шуңа хәлсезләнә. Дети с подобным заболеванием испытывают постоянно. Авыру яшүсмернең физик үсешендә үзен сиздерә. Ул тиз арый, хәлсезләнә. Бу актив хәрәкәтләнү мөмкинлекләрен чикли. Төгәл диагнозны 3 айлык чакта ук куялар, шуннан борчулар башлана. Помогали врачи, мамочки, вот тоже такие же, которые у кого такие дети больные. Авыру турында белгәч, башта ни эшләргә дип югалып калдым. Интернеттан бу авыру дәвалау алымнары турында мәгълүмат карадым. Быел Даниил 9-нчы сыйныфны тәмамлаган. Булачак һөнәр турында әле җитди уйламаган. Тик кайчанда булса җиңелрәк сулау теләге белән яши. Спорт белән шөгыльләнергә хыяллана. Сейчас появился синевная инфекция в легких. Вакыт барган сайын проблемалар да арта. Үпкәсе зарарланган. Табиблар үпкәнең торышын саклау өчен препаратлар кулланырга тәкъдим итте. 1 миллион 261 мең сумнан артык. Бу Даниилны дәвалау бәясе. Гаиләнең шул кадәр акчасы юк. 5542 номерына дети сүзе белән СМС җибәреп, без бергәләп булыша алабыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлешкертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ания Габадуллина, Гүзәл Зайнакова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.